Сіз енді Кырым татарлары белән аралашасыз, енді алар белән таныш, аларның тормышлары белән дә әзрәк танышасыз инде. Һәм монда Кырымда яшәүче башка халыклар да бар инде. Күрәкимдә руслар монда тора, конечно. Менә алар арасында мөнәсәбәтләрне сез күзәттегезме, юкмы? Нәрсәдер сиздегезме, юкмы? Әлбәттә сизелә. Әлбәттә русларның татарларны өнә бетермәве, ул яшерен түгел, яшерен батырын түгел, ул бүтән җирдә шул дигәндәй. Һәм күбрәк ул руслар ягыннан килә, татарлар ягыннан түгел. Һәм әлбәттә сизелә. Моның сәбәбе нәрсәдә сезнеңчә? Миңа калса, буның сәбәбе тарихи вакыйгаларның әлегәчә үрелеп килүе. Рәнҗемәслек түгел. Кырым татарларында, Казан татарларында һәрберебезнең дә үзебезнең тарихи даталар бар. Казан татарлары 1552 ел булса, Кырым татарларының 1944 ел. Һәм алар инде тискәре ягынты ясый инде. Әлбәттә тискәре ягынты ясый. Менә сез аралаштыгыз, менә Кырым татарларының ниндидер мөнәсәбәтенә сизмәдегезме 2014 елда булган вакыйгаларга Кырымда? Шуларга теләмәүнеме? Аны мен белмим инде. Алар ничек, менә сезнең дусларыгыз булсын, башкалары булсын, ничек аларның мөнәсәбәте шул вакыйгаларга сез күрә алдыгызмы аны? Кырым татарларының. Күрә алдым, әйе. Бик шат түгелләр инде. Шул. Йомшак итеп әйткәндә. Йомшак итеп әйткәндә, әйе. Кушылуга каршы чыктылармы инде сезнеңчә? Миңа калса, әйе. Миңа калса, аларның күңелендә ныграк калган. Безнең Казан татарларының ул әле без үз җиребездә үстек. Үз җиребездә калдык, үз җиребездә үстек. Бары кысан булса да үз туфрагыбызда. Аларның күңеленә нык калган миңа калса. Һәм әлбәттә мин аларны бик яхшы аңлыйм. Үземнең дә гаиләгә тими үземнең дә нәселемә шушы тарихи вакыйгаларның тими калмады түгел. Мин үзем дә Владимировна. Шуңа күрә бик яхшы аңлыйм. Менә сез эшкә урнашканда, каядыр урамда, Кырымда йөргәндә татар булугызны белгәч, нидер мөнәсәбәт үзгәрүне сизәсезме, юкмы? Юк. Исемегезне әйткәндә ничектер сизмисез? Бердән-бер момент фатир эзләгәндә, объявлениеларны, игъланнарны караганда, анда инде обязательное условие славянской внешности дигән моментлар очраган булды. Болай юк. Мин хәтта кибеткә кереп, сәлам алейкум дип әйтү, рус кешесеме, татар кешесеме, барыбер аңлый бит аны. Бер дә кыйнсынмыйм, татарча исендәшәм, Казанда да шулай иде, монда да.